Идел бит ул, моңлы бит ул. Моңлы бит ул, җыр бит ул. Яна эфир, яна сәхнә, бер кавышкан көн бит ул. Ассаламу алейкум, Уфа, хәерле кич, хөрмәтле башкорт кардәшләр, һәм милләттәшләр. Теркәгечсез бәйләнгән очракта алар арасында нинди тыныш билгесе куела? Үтер. Афәрин, афәрин, белә бит. Димәк, укучылар да булырга мөмкин әлеге методиканы. Ярый, әйдә алайса шундый ук грамматик дөрестлек белән киләсе номинациягә дә фестиваль конкурсы ахырына якынлашты.